Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе 21 октябрь җомга киченә булган эфирын башлап җибәрә. Иң элек атна информацион программасы кысаларында урын алачак сюжетлар хакында кыскача. Ватан ана чакыра. Узган елларда район делегациясе өлешчә мобилизациягә эләккән якташларыбыз белән очрашты. Икшерма кадет мәктәп-интернаты укучылары тантаналы рәвештә ант кабул иттеләр. 45 укучы кадетлар сафына басты. Собан мәдәни спорт үзәгендә беренче тапкыр спорт нарды уеннарының Богатые Сабый Open 2022 турниры үткәрелде. Октябрьнең 3-нче якшәмбесе әтиләр көне иде. Балаларын ялгызы тәрбияләүче аталар бу көндә Саба йөзү бассейнына җыелды. Хәзер барысы хакында да тулырак, ватаныбызны, аның суверенитетын һәм территориаль бөтенлеген саклау, халкыбызның һәм азат ителгән территорияләрдә яшәүчеләрнең иминлеген тәэмин итү максатында президент өлешчә мобилизация турында указ имзалады. Узган елларда район делегациясе әлеге указ нигезендә хәрби хезмәткә чакырылган якташларыбызга төрле кирәк-яраклар илтте. Мобилизацияләнүчеләр белән Диләрә Җаббарова аралашты. Алдагы хәбәребез шул хакта. Татар халкы элек-электән авыр хәлдә калганнарның хәлен белешкән, көченнән килгәнчә аларга ярдәм кулы сузган. Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәгендә урнашкан мобилизацияләнүчеләрнең җыелу пунктына да Саба һәм Теләче районнары делегациясе шул сәбәптән килде. Егетләргә эшке кием, тактик перчаткалар, носкилар һәм башка кирәк-яраклар тутырылган рюкзаклар, күчтәнәчләр тапшырылды. Илнарның армиядә хезмәт итеп кайтканына 20 ел. Рәхмәт Саба районының муниципалитетына. Бүләкләр өчен ашау әйбәт, бөтен әйбәт, условия булай не жалуемся. Полигонга чыгабыз инде, анда да ашау әйбәт. Оттык инде, отып карадык, настоящий шын. Менә иртәгә тагын стрельбище. Рөстәм инженер гаскәрләрендә хезмәт иткән булган. Монда пехотага эләккән. Инструкторларга бик зур рәхмәт. Өйрәтәләр, бөтен бер тактика, бөтен әйберләргә, отырган әйбәт өйрәтәләр инде. Әзерлиләр әйбәт инде. Шунда әтия ни шикелле инде монда. Тоже атын ни шикелле менә бөтен нәрсә өйрәтә. Руководство рәхмәт инде. Шунда помещение бирделәр безгә. Җылы, рәхәт, җылынырга нигә бетәләр бар инде. Дусларны нигә куйдылар тоже. Концертлар нигә тоже куялар инде. Баштарак каушап калган идек. Хәзер 11 ел элек үткән солдат тормышын искә төшерәбез, ди Айрат. Безнең монда подъем 5-тә. Кайтабыз кичке 9-да. Көне буе полигондабыз. Шуңа күрә вакыт үтә безнең монда бик тиз. Туганнар белән күрешәбез. Киләләр кич белән, суббота-воскресенье киләләр. Мобилизацияләнүчеләргә ярдәм күрсәтергә теләктәшлек белдерүчеләр күп. Ринат һәм Илмаз шундыйларның иң активлары. Кирәк-яракларны юнәтү, машина белән илтеп тапшыру алар өстендә. Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәниз Закиров материал яктан ярдәм иткән 2 район администрациясенә һәм якташларыбызга бик рәхмәтле. Монда инде без егетләрне хәлләргә белергә дип 2 район башлыгына килде. Аларга инде без әзрәк кенә гуманитар ярдәм итәргә булдык инде. Аларны күңелләрен күтәрергә инде. Бүгенге секендә хәрби егетләр белән Үлемдә ятырабыз. Аларның бар туган сорауларына җавап бирәбез. Ярдәм итәсе булса, һәр вакытта без аларга ярдәм итәргә әзер. Район җитәкчеләре егетләр белән аралашты, хәл-әхвәл сорашты, биредәге шартлар белән кызыксынды, сорауларына җавап бирде. Мобилизациягә эләккән ир-егетләргә исән-сау үз гаиләләре янына әйләнеп кайту насип булсын. Теманы дәвам итәбез. Шушы көннәрдә районыбызда ярдәм янәшә, помощь рядом иҗтимагый хәрәкәте акциясе башланды. Аның кысаларында мобилизацияләнүчеләргә һәм аларның гаиләләренә гуманитар ярдәм оештыру каралган. Гуманитар ярдәм җыю пункты социаль яклау идарәсе бинасында урнашкан. Инде бирегә мобилизацияләнгән егетләребезгә ярдәм итү йөзеннән игелекле райондашларыбыз әйберләр дә китерә башлаган. Тимершык авылыннан Эшмәкәр Дамир Исмәгыйлев та шушы максат белән йөри. Хәзер һава шартлары үзгәрде, шактый салкын. Егетләрнең аяклары җылыда йөрсен дип, ул эт йоныннан бәйләнгән 200 пар носки алып килде. Ярдәм янәшә дигән акция башланып киткәч, уйладык та инде үзебезнең мобилизацияләнгән солдатлар Шын инде директ ярдәм күрсәтергә уйладык. Менә үзебезнең районнан да, авылдашлардан киткән җегетләр бар.
Шуларга үзебездән әз генә тирән ярдәм булсын дип, менә алып килдек аларга шесть носкилар. Җылы носкилар инде, алар үзләренә барып җитсен дип, җитәр дип ышанып калабыз инде. Социаль яклау бүлеге җитәкчесе Лилия Гайнетдинова белдергәнчә, бу акциядә башка авыллардан да битараф булмаучы райондашларыбыз, хәтта өлкәннәребез дә катнаша. Алар тарафыннан азык-төлек, медикаментлар, гигиена әйберләре китерелгән. Шулай ук идарәдә мәгълүмати ярдәм йөзеннән кайнар линияда эшли. Гуманитар ярдәм итү пунктына дүшәмбедән алып җомга көненә кадәр теләге булган һәркем мобилизациядәгеләр өчен кирәкле булырдай әйберләрне китерә ала. Октябрьнең 2нче якшәмбесендә табыннарыбызда азык-төлек муллыгын тәэмин итүдә армый-талмый хезмәт куючылар һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Бу атнада районыбызның бер төркем авыл хуҗалыгы алдынгылары Казан Экспода үткән бәйрәм чарасында катнашты. Басуларда иген икмәкләрне җыеп алгач, кыр эшләре тамамлангач, авыл эшчәннәре башкарган эшләреннән нәтиҗә ясый, рәхәтләнеп бер ял итә. Октябрь айында авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре көне аерым урын алып тора. Узып баручы атна барышында районыбызның бер төркем алдынгылары Казан Экспога Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов белән очрашуга барып кайттылар. Бәйрәм чарасына кузгалыр алдыннан без алар белән очрашып, фикерләшеп алдык. Зөфәр Мөхәммәтшин 45 елга якын авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшли. Ул җитәкләгән хуҗалык игенчелектә дә, терлекчелектә дә районыбызда гына түгел, республикабызда алдынгылардан санала. Бу уңышка ирешү өчен инде бер елда гына андый уңышка ирешеп булмый дип саныйм мин. Без соңгы елларда инде елның елында 120 килограммнан 150 килограммга кадәр минераль ашлама кертеп барабыз һәр гектарга. Шулай ук сыер тиресе белән эшлибез. Күп майданнарда ел сайын 200-300 гектарда булган тиресне кертеп бетереп барабыз. Менә шуларның нәтиҗәсе буларак быелгы елда инде без 59 центнер уңыш җыеп ала алдык. Бу безнең инде рекордлы уңыш. Барлыгы тулай җыем тәшкил итте безнең 65 мең центнер. Мондый зур уңышны без быел икенче мәртәбә алабыз. 97 елда без 73 мең центнер икмәк алып кайткан идек. Но ул вакытта безнең терлекләр бик аз иде. Шуңа күрә безнең зерновой ашлык мәйданы зур иде. 1 гектардан чыгыш ул вакытта 48 центнер иде. Быел инде 65 мең алып кайтсак тагын, аның гектардан чыгышы 59 центнер булды. Чөнки безнең мал күп булу сәбәпле азык культуралары да күп чәчелә хәзер. Зөфәр абый, сез һәр вакыт алга карап, яңа планнар белән яшисез. Игенчелектә инде яңалык әйтелмибез, но терлекчелектә без тоже бик изләнәбез. Менә быел да әле бу көннәрдә яңа торак даилни зал белән төзеп бетереп тапшырырга йөрибез. Аның даилни залы Израильдә эшләнгән, чит илнекеләр инде. Шуңа күрә ел сайын нәрсә эшләргә тырышабыз, яңартырга тырышабыз. Чөнки бүгенге көндә хуҗалыкны алып бару өчен игенчелек белән генә алып барып булмый. Монда төп безнең терлекчелек, акча кереме инде терлекчелектән, игенчелек эшли инде шушы терлекчелек өчен. Эше барның ашы бар дип халкым. Тырыш кешенең тормышы да һәр вакыт көйле бара аның. Без инде язгышны, уҗымнарны, күп елларны тупландырып башлап җибәрәбез. Минем коллегам Мулларак Зөлфәт Кызылмыша егете, аның белән яз көне чәчүдә эшлибез. Чәчүне төгәлләгәч инде корма җитештерүдә, печән чабу, синаж. Аннан соң инде көзгә чәчүгә җир хәстәрлек башлыйбыз. Көзгә чәчүләр беткәч инде хәзерге вакытта язга чәчүлеккә әзерләп калдырырга җир эшкәртәбез. Әнә шулай, берәүләр җир эшкәртсә, икенчеләр ил табынын ит белән баету белән мәшгилә. Татмет Агро предприятиесының баш инженеры Сергей Кировны тыңлап карыйк. Татмет Агро, все знают, занимается свиноводством, и огромная роль отводится технической службе предприятия. На данную службу возлагаются обязанности по обеспечению теплом, водой, системой кормления, системой вентиляции. В этом году у нас был ряд проектов по улучшению производства, увеличению привесов и сохранности поголовья. В феврале месяце мы смонтировали немецкое оборудование на племферме фирмы Веда. Это у нас получилось как бы
простонародье говорят кормоняня, а так система жидкого кормления для подсосных поросят. Она для чего служит? Потому что у свиноматок не хватает сосков, когда большая, рождаемость большая. Вот эта система предназначена для выкармливания поросят. Далее у нас идет крупный проект. Это переход на гранулированные корма. На сегодняшний день мы за прошлый год и за этот год перевели в Мишабаше участок, в племферму нынче перевели полностью, откорм в Кибичах полностью переведен у нас, и заканчиваем участок репродуктор в Мишабаше. Кроме этого у нас ведутся большие проектные работы. Это у нас экологический большой крупный проект, это строительство лагунного водохранилища с переработкой и утилизацией навозных стоков. Кроме этого занимаемся текущими вопросами. Это ремонт и обслуживание систем кормораздачи, электрика и все остальное. Ұзақ жылдар қожалық жетекшісі болып ішладым, енді қазір лайықты жылда, енді бар тіге ішті ішлігесінен ішінде қойнамасаңдаған бар қызықсынып еріп тұрасың, енді биыл енді Аллаға шүкір тірлікшілік бойынша ғана түгіл, игеншілік бойынша оңай ел келді. Керекті енді біздің қожалықтарында осылар зор болмаса да енді бары 40 ситнерден артық оңыр жиып алынды, 24 мың ситнерға яқын волокка. Енді ол Аллаға шүкір шушы қышлату шырына алдағы сыйларға, тірліклерге ол продукция жетертіліге мүмкіншілік берешек. Биыл бек әйбет келдейінде табиғат шартлары бітінісі де Тоқай етмәшлі яңыры да өз вақытында yok, қияшы да шақты. Егеректі енді ұрып жей шырында болған бүттін ашлықны вақытында қиқышы сифатлы етіп жейіп алырға мүмкіншілік болды. Мен нәрсе айтасы келейінді, қазір біне қолған ішлеріні бітіріп алла берсе, алдағы сыйлға мотор етіп, ішлерлік етіп, негіз саларға керегінде, әлеке коллегаларға енді ауыл құжағында ішлепшілерге барлық оңышлар, саулық, сәлемәтлік енді тырышып ішлерге насип болсын, елдан ел зор оңышларға ерішерге насип болсын. Быйылғы ел игенчілерібіз, хәмтірлікшілерібіз үшін зор оңышлар алып келді. Хава тұрышы оңай болуғына түгел, оңған болған игенчілерібіз, хәмтірлікшілерібіз қию адымнар білән алға бара. Әйінде еллық оңышларға келгенде бір ел толайым алғанда оңай келді деп айтабыз. Һәм енді игенчілік тармағына дайында біздің соңғы гектарларда ішер башқарыла, һәм оңышлар қуандырылық, қар гектардан 38 сентнер артық бұйылы сыйлда оңыш жинап алынды, көп көлемде тірлік азық әзірленді, бір шартлы тірлікке 36 азық бірамліге, һәм енді барлық түр ішлерді бүгінгісінде тамамлану алынды, тірлікшілерімізіне тырышығы зор аларында қызмет оңышлары қуанышы деп етері керек. Енді ел йомақлары соңырақ, өмін олғанда шушы біздің профессионал бәйрәмге, біздің районымыз ауылғышалы қызметшілері зор оңышлар білен келелер. Qozan Expo'da tantanalı jıyılış vaqtında Respublikabız жетекчилиги tarafından Soba rayonu işçilerinin motor işleri hakkında bik köp aytildi. Endi prezidentimiz Rüstem Minnehanov Kursabaş Jamg'iyati veterinariya tabibi Svetlana Fasxiddinovaga Tatariston Respublikasining at qozongan veterinariya tabibi degan maqtovli ism topshirdi. Ko'ngil to'li quvonishlar bilan qaytdi biznikilar ul kunni. Ikkinchi kunni borda xizmat o'rinlarida edi. Bu atnada Qavy Baykiyev ismindagi Икшерма кадет мәктәп-интернаты укучылары тантаналы рәвештә кадет анты кабул иттеләр. 45 укучы кадетлар сафына басты. Укучылар туган илне, ватанны сакларга әзерләнергә ант иттеләр. Мәктәп өчен шул кадәрле әһәмиятле һәм мөһим бәйрәмдә мәктәп коллективы, хакимият вәкилләре, укучыларның әтияниләре катнашты. Ел сайын кадетлар саны арта бара.
Бу юлы да аларның сафларын әлеге мактаулы статуска лайык булырга теләкләре булган укучылар тулыландырды. Кадет формасы да үзләренә килешеп тора. Бәйрәм байракларны кертү һәм дәүләт гимннарын башкарудан башланды. Аннары тантаналы рәвештә кадет ант укылды һәм укучыларга таныклыклар тапшырылды. Бу көнне 45 укучы ант кабул итте. Бәйрәмдә Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов катнашты. Кадетлар сафына кабул ителүчеләргә таныклыклар, шулай ук кадет званиялары да тапшырды. Шушы көннән башлап алар кадет исеме алдылар. Бүгенгә алар төгәл итеп хәрби команда бирегә, стройда дөрес итеп йөрергә өйрәнгәннәр. Икшермә кадет мәктәбендә тирә күрше районнардан гына түгел, Казан шәһәреннән, Нократ аланыннан, Башкортстаннан килеп белем алучылар да күп. 7нче сыйныф укучысы Илмир Минжанов кадет анты кабул итүчеләрнең берсе. Ул быел Лаеш районының Сакура авылыннан бирегә укырга килгән. Быел гына килдем, миңа шый укысым килә. Укырга шый, яшәү шый. Бөтенләй бер әйбәт. Илмирның әнисе Гөлүзә ханым үзе бала чакта хәрби булырга, шул юнәлештә укырга хыялланган, ләкин тормышка ашыра алмаган. Улының биредә белем алуы белән ул шын күңелдән горурлана. Монда улыбызны мәктәпкә бирдек, улым 13 яшь, менә январда 14 тулалар берсә. Менә иптәш кызымның малае укый монда. Шуңа күрә бик мактагач килдек монда, нигә экзаменнар биреп карарга. Аллаға шükür үттек. Ышый малайыма, улыма яратып йөри. Мәктәп коллективы кадет анты кабул итүгә ел сайын бик ныклап әзерләнә. Кадет вальсы, яшь десантчылар, карабинерлар, барабанчылар чыгышы күздән яшь китерерлек дәрәҗәдә оста башкарылды. Хәрби диңгез флоты ветераннары ансамбле да кадетларны бәйрәм белән котлап чыгыш ясады. Кадетлар илнең өметле киләчәге. Алар булачак ил сакчылары. Хәзергә кадетларның төп бурычлары уку, белем алу. Аларның күбесе үзләренең киләчәкләрен хәрби хезмәткә багышлауны максат итеп куя. Мәктәптә профориентация юнәлеше буенча да бик ныклы эш алып баралар. Узган уку елын тәмамлагач 3 укучы ФСБ юнәлеше буенча, 2 укучы Калининградта, 1 укучы Чиләбедәге хәрби уку йортында белем алуларын дәвам итә. 9нчы сыйныф укучысы Александр Николаев Икшермә кадет мәктәбенә укырга 5нче сыйныфта килә. Ул яхшы укый, җәмәгать эшләрендә актив катнаша. Укуын Санкт-Петербург шәһәрендә дәвам итәргә дигән максат куйган. Мне здесь все нравится, все устраивает. Нравится то, как учителя здесь преподают, как вообще весь распорядок. Ну, и учиться здесь все нравится мне. Әтиәниләр дә балаларының биредә укуларыннан, биредәге тәрбия һәм уку йортындагы шартлардан бик канәгать. Аллаға шөкер бик ошады. Беренче килүем, монда әниләр килгән, мин бабайлар инде. Бик сыкландыргыч, Саба районында, шушындай авыл эчендә, шушындай мәхәббәт бина, шундай ышаныч тудыра алар укулары. И шундай организация менә матур булды, присяга принимательләре, күзләре белән яшьләр чыкты. Хәрби тәрбия, мөстәкыйль тормыш, туган йортны, әти-әнине атнага бер тапкыр гына күрү егет-кызларны чын мәгънәсендә шыныктыра, котлаулы тормыш юлына әзерли. Монда килеп укый башлаган бала, хәтта үзенчәлекле холыклылары да 1 ел эчендә күзгә күренеп үзгәрә. Быел аеруча әзерләндек. Ни өчен дигәндә, безгә быел күп бала килде. 45 бала быел кадет анты кабул итте бездә. Бу 5нче класстан алып 9нчы класска кадәр булган укучылар. Бүгенге көндә мәктәбебездә 203 укучы белем ала. Шуларның 45-е башлангыч сыйныфларда гомуми белем программасы нигезләре буенча укыйлар. Калган балаларыбыз 5нче класстан алып 11нче класска кадәр кадет укучылар булып исәпләнәләр инде. Кадетлар булып исәпләнәләр. Безгә кадет мәктәбенә төрле районнардан белем алырга киләләр. Иң күп быелгы уку елында менә иң күп килгән балалар безнең Кукмара районыннан. Бүгенге көндә Кукмара районыннан 52 бала бездә белем ала. Шулай ук бездә Орша районыннан бар, Балташ районыннан бар, Биектау районыннан бар, Теләшәдән бар, үзебезнең Сабадан һәм Шәмәрдән мәктәпләреннән бар. Быелгы присяга аеруча яхшы масштаблы күләмдә үтте дип әйтәсем килә. Бу безнең балаларның нык әзерлекле булуларын күрсәтә. Без менә шушы юнәлештә ел дәвамында эшлибез. Безнең тәрбияче офицерларыбыз бу эшкә инде шундый җаваплы карыйлар.
шыннан да біздің мектепні бітіріп шығып кеткеннен соң балалар әтиен үйлер тарафынан бізге бик көп рәхмәт хатлары ява. Кадет анда кабул итү бик зур вакыйга. Хәзер укучыларның төп бурышы әлеге антка тугры калу. Одна информацион программасын алга таба дәвам итәбез. Соба таңнары газетасы үзенең укучылары белән араларны якынайтып, төрле бәйрәмнәр уңаеннан бәйгеләр оештыра. Соңгысы 1 октябрь өлкәннәр көненә сайтларында әбиле бабайлы балачак исеме астында үтте. Җиңүчеләрне котлау чарасыннан безнең хәбәр. Соба таңнары газетасы редакциясында бүген бәйрәм. Укучыларына бүләк өләшүне алар тантаналы итеп уздырдылар. Өлкәннәр көне уңаеннан игълан иткән бәйгеләренә нәтиҗәләр ясап, җиңүчеләрне үзләренә дәшкәннәр. Әбиле бабайлы балачак исеме белән игълан ителгән бәйге газетаның интернет сайтларында бара. Анда укучылар шушы эчтәлеккә туры килгән фотоларын юллыйлар һәм хатирәләрен язып куялар. Әбиләр, бабайлар белән үсәбез бит балалар. Өлкәннәр дәген үзенең әби бабасын хәтерли, яшьләр дә менә бүгенге көндә балалар да инде әби бабайлы семьяда тигезлектә үскән балалар, алар үзенчәлекле, үзенә күрә тәрбияле булып үсәләр. Шул максаттан алар ничек итеп үзенең әби бабасын олылый, шул форманы күрсәтеп, инде үткәрәсебез килде конкурсына. Бәйгегә барысы 14 эш кабул ителә. Алар төрле яшьтәгеләрдән, укучылар, урта кул, өлкәннәрдән. Әби бабайлы рәхәт чаклар фоторәсемнәр аша үзләренең күңелле истәлекләре белән баетылган. Ләйсән Хәйрдинова гаилә альбомыннан яше дә тулмаган вакыттагы фотоны табып ала. Ул анда әбисе бабасы куенында утыра. Бабасы бүгенге көндә мәрхүм. Якты хатирәләре күңелендә саклана. Бу конкурсны ышраклы гына күреп алдым. Катнашуымның сәбәбе менә шушы дәваниләр бабайлар турында хатирәләрне истә калдыру менә башкалар дагын күреп, үзләренең әби бабайларын кадерләп, хөрмәтләп яшәсеннәр дип әйтәм. Алар белән бит инде үткәргән һәр көн ул кадерле, чөнки алар бит мәңгелеккә килмәгән бу дөньяда. Һәм безнең инде хөрмәтебез дә аларга зур булырга тиеш, чөнки алар безне генә түгел, безнең әти-әниләребезне тәрбияләгән безнең якын кешеләребез. Зәлия Гайнуллина мәктәп укучылары арасында үз эше белән 1нче урынны ала. Әтисенең әти-әниләре турында яза ул. Шуңа бүләген дә әтисенә тапшырырга карар итә. Әбием Гайнуллина Исмәгөл, гомер буе укытучы булып эшләде. Бабам Гайнуллин Фәрид, гомер буе шофер булып эшләде. Без бергәләп тату итеп яшибез. Табигатькә ял итәргә чыгабыз. Алар 50-га якын бергә яшиләр. Мин аларны бик яратам. 4нче сыйныфта белем алучы Ильясның 2 як әби бабасы да исән-сау, ул җәйләрен алар белән үткәрә. Хатында да шул матур чаклар турында яза. Мин фотографияларын җибәрдем, кайда мин бабай белән күтүне куам. Тагын аның белән бергә ширемдә ятабыз. Һәм мин астына яздым, каялар яшиләр. Әби белән бабайлар озак яшәсеннәр, артмасыннар, һәм безне көтсеннәр, кайчан без кайтабыз. Бәйгенең шарты буенча җиңүчеләр 3 яшь төркемендә ачыклана. Һәр категориядә 3 призер бүләкләнде. Аларга иганәче кибетенә сертификатлар тапшырылды. Соба дулкыннары телевидениесендә сезне юбилярларыбыз белән таныштыруны дәвам итәбез. Бу атнада Олы Шыңар авылында яшәүче Хәбирә Яруллина балалары, оныклары янәшәсендә 95 яшьлек юбилеен каршы алды. Илебез президентының котлавын районның социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова урындагы җитәкчеләр тапшырды. Югары Утар авылында тудым инде. 7 еллык мәктәп инде бу вакытта, шул 7 еллык мәктәпне бітіргәш сугыш башланды. Мәктәпләрне ул вакытта япмадылар. Укытучылар әз булса да, шунда сабага барып укып йөрдем инде мин. 8-ләрне, 9-ларны, онларны. Ondan соң безне укытучылар хәзерләй торган нигә җибәрделәр? Курска.
Sizce avlunda şunda bir şey okudım. Şundan soň kursta okugandan soň indi meni şuşa Uluşaňar awlyna başlangıç mektepke okutuş etip jiberdiler. 10 yıl эшләгәннән соң Хәбирә апа укытучы һөнәрен калдырырга мәҗбүр була. Бу акчасызлык гаилә хәле балаларны тәрбияләү белән бәйле. Тормыш иптәше Хакимулла абый белән 5 бала, 3 кыз, 2 малайга гомер бүләк итәләр. Хәзер өчесе генә исән сау. Бик тырышкычы булды, безне хезмәткә өйрәтте ул. Әлдә дә безне өйрәтә, Аллага шөкер, өйрәтеп киңәш әйтә, киңәшчебез, терәгебез ул безнең шушы көнгә кадәр рәхмәтлебез әнигә. Әни авыр еллар туры килде инде аларга, ул сөйли, нинди ничегрәк булганнарын, балачакларын сөйли, без тыңлыйбыз. Кич белән генә бит алар өйдә булдылар инде. Үзе кулышы тутары да безгә идән җуарга нитрие, әйтәдирие. Миңа идәннең уртасын гына җумагыз. Угылларында жугыз, минаның уртасын үзем дә сөртеп алам ди торган я. Шуңа күрә безне пөхтәлеккә теге эшне җиренә җиткереп эшләргә өйрәтәдирие. Аннан соң үзе тегәдирие ул. Безгә бәйрәмнәргә тегеп, күлмәкләр тегеп, күлмәк тегеп бетергәч киендереп, каратып, я шигырь сөйләтәдирие, урындыкка бастырып, я биетәдирие. Үзе токмак әйтәдирие, биетәдирие безне. Хәбирә әбинең активлыгы тормышка булган карашыннан үрнәк алырлык. Бүгенге көндә ул үзен үзе тәрбиялый. Җәй буе бакчасында эшли, балалар 7 онык, 9 оныкчыгының тормышын да күз уңыннан ычкындырмый. Һәрвакыт кызыксынып, киңәшләрен бирә. Ару торам мин, ару нужам юк, бернинди нужам да юк. Бер зарым да юк. Алар илгә җиңү алып кайтты китабын әби көндә кулына ала. Аның һәр битен яттан белә ул. Ватанга мәхәббәт, авырлыкларны җиңү теләге аның күңелендә аерым урында. Тормыш рәхәт, 100 яшьне дә күрергә язсын иде дигән теләкләр белән яши. Чыгарылышыбызны алга таба дәвам итеп, спорт яңалыклары белән таныштыруга күчәбез. Сабантуй мәдәни спорт үзәгендә беренче тапкыр спорт нарды уеннарының Богатые Сабый Open 2022 турниры үткәрелде. Быел бу уен Россиядә спорт түрі буларак танылды. Беренче тапкырына оештырылса да, уенда катнашу өчен Сабаның үзеннән, Казаннан, республиканың башка район һәм шәһәрләреннән, Мәскәүдән, Чиләбедән, Пятигорскидан 50-дән артык кеше килде. Турнирның ачу тантанасында Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов, Россиянең спорт нарды уеннары федерациясе президенты Кирилл Игнатьев катнашты. Соңгысы нарт уенның әһәмиятен дә аңлатты. День космонавтики в этом году, 12 апреля, нарды были официально признаны в России видом спорта. Нарды вид спорта уже более чем в 20 странах мира. Очень сильно в нарды играют в Дании, в Японии, откуда чемпионы мира, так сказать, прошлые действующие. Сейчас мы подтягиваемся. Мы считаем, что в нашей стране и в частности в Республике Татарстан есть много сильнейших мастеров, которые могут составить конкуренцию, могут побеждать и выигрывать. Нарды в первую очередь игра оптимального выбора. Это очень важно, оптимальный выбор. То есть когда вам выпадают те или иные зары, вы можете сделать несколько вариантов ходов. И вот выбрать самый лучший из 4, 5, 6 вариантов, это на самом деле большое искусство и мастерство. И тот человек, который чаще выбирает оптимальный ход, он чаще побеждает. Әлеге уен катнашучыларны үзенә бик җәлеп итә, хәтерне, күңелдән санауны үстерә, стратегик фикерләү сәләтенә өйрәтә. Ул дөньяда иң борынгы уеннарның берсе булып санала. Спортка да, фәнгә дә, сәнгатькә дә якын. Анда 2 уенчы катнаша һәм төп максаты үз фишкаларыңны уен кыры аша каршы якка чыгарырга һәм үз ягыңа кире кайтарырга. Нарт уеннары спорт түрі һәм аның буенча зур ярышлар үтә. Уенда хатын-кызлар да бикләп катнаша. Биредә уен белән кызыксынучылар да инде нарт буенча төрле дәрәҗәдәге ярышларда уңышлы катнашкан профессионаллар да көч сынады. Ярышта беренче тапкыр на уровне любителя гына катнашам. Өйдә буш вакыт булганда утырып уйныйбыз. Үзенчә бер төрле азарт, кызык, башында эшләттерә бик яхшы. Һәм удача ничекләгә, ничек кубиклар төшә. Аннан да бик күп нәрсә результат зависит.
Ирем белән, Койната белән бергә уйныйбыз. Балаларында өйрәтә башлады. Кызым уже минем белән бер уровеньда уйный. Я играю где-то около 7 лет. Вот, с друзьями в основном играем по интернету, играем вживую. Ну, каждую неделю, я думаю, 2-3 партии мы с товарищами играем в нарды. Знаете, с переменным успехом. Здесь ведь от удачи тоже зависит, но и умение нужно. Но сегодня ты победил, завтра тебя, в принципе, как и в жизни, когда-то тебе повезет, когда-то не очень. Райондашыбыз Ишмәкәр Килдебәк авылында яшәүче Рафаэль Каримуллин спорт нарды уеннары остасы. Краснодарда, Чиләбедә үткән чемпионатларда уңышлы чыгыш ясаган. Райондагы ярышның оештыручысы да ул. 3 тапкыр җиңгән кеше, ул җиңә дә 2нче турга чыга. Бу хәзер турларында безнең һәрбер 2 тапкыр җиңелгән кеше турдан төшеп кала. 2 тапкыр көрәштән чыгып. И шулай бара сетка. Һәрбер уен саен рассадка була. 2 поражениедән соң төшеп каласың турнирдан. Ярышта үз көчләрен Россиянең спорт нарды уеннары Федерациясе президенты Кирилл Игнатьев, Соба районы башлыгы Рәис Миннеханов, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев та сынады. Нәтиҗәләргә күз салсак, 3нче урынга Казан шәһәреннән Айрат Фатыйхов, 2нче урынга Шәмәрдәннән Ильяс Лотфуллиннар лаек булды. Җиңүне исә Пятигорск шәһәреннән Илья Бычков яулады. Призерларга кубок һәм акчалата бүләкләр әзерләнгән иде. Яхшы әти 10 педагогка караганда да баласыннан ныклы әйбәт тәрбия бирә ала. Туфан Миңнуллин. Илебез башлыгының 2021 елның 4 октябрендә чыккан указы нигезендә ел сайын октябрның 3 якшәмбесендә әтиләр көне билгеләнә. Шул уңайдан узган шимбәдә Соба йөзү бассейнында балаларын ялгыз тәрбияләүче аталар өчен чара үтте. Тулырак алдагы хәбәрдә. Ирод егет шул чагында үрнәк булса улына. Бүген Соба йөзү бассейнына килгән әтиләргә ул кызларына бар яктан да өлге булу таләп ителә. Чөнки алар балалары өчен әти генә түгел, әни ролендә үтәй. 8 гаилә катнашында узган бу бәйрәмгә Динар Мөхәммәтов Мишәнбаш авылыннан килгән. Эш малаем белән шушы бәйрәмгә килдек. Бик зур рәхмәт инде шушы әтиләр белән әтиләр бәйрәме уздырганда шушы район башлыгына дип әйтәм. Шушы балаларымны эш малаем белән килдем. Үзем 4нче булып килдем инде. Ул малайларымны үзем тәрбияләйм. Әләҗе битемсез. Әти белән әни булыша, әлхәмдүлилләх, Аллаһка шөкер. Байлар собасында гомер кичерүче Фәнил Зиннатуллин 3 улын ялгызы тәрбияләй. Балалары әтиләр көнен түземсезләнеп көтә. Шушыда көрәш секциясен айрыйлар, медальлар да күп менә. Алар бер үзем тәрбияләйм, 4нче ел китте хәзер. Алар тыңлыйлар икән үзләре. Аларны тәрбияләргә хөкүмәттән пособиелар яшәгән инде. Әтиләр көне качан җитәм икән, качан булам икән дип көтеп торалар инде. Аңа бәйрәмгә мәҗәмәтләр көне чакырдылар дигәч, сөенделәр инде барабыз дип. Шушыдагын. Бәйрәмне тәбрикләү сүзе белән Олимп балалар спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов ачты. Ул шулай ук чараның программасы белән дә таныштырды. Соба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, аппарат җитәкчесе Марат Каримов әтиләргә үз котлауларын җиткерде. Siz namus bilan o'zingizning җиңгәнгезгә төшкән авыр вазифаны башкарганыңыз өчен рәхмәт сезгә бу хезмәтегез өчен. Инде без әтиләр институты, әтинең тәрбия бирү дәрәҗәсе, аның мөмкинлекләре һәрдаим сызлап карабыз. Билгеле сез дә үзегезнең гаиләләрдә балалар белән бөтен яклапта килешеп эшлисез дип, үзегезнең балаларны ватаныбызның, илебезнең һәм үзегезнең гаиләгезнең тугры, акыллы, тәрбияле балалар итеп үстерерсез дип. Чарада шулай ук районның әтиләр советы рәисе хәрби комиссар Фәнис Закиров та катнашты. Яшь спортчылар һәм тренерлар мастер-класслар күрсәтте. Кунаклар үзләре дә күңелле стартларда катнашты, бассейнда йөзде, кыскасы күңел ачты. Гаиләләргә грамоталар һәм сертификатлар тапшырылды. Октябрның 14-дә Соба аренада шашка буенча авыл районнары арасында 9-нчы Республика сәламәтлек спартакиадасы узды. Аны Татарстан Республикасы уңыш физик культура оешмасы үткәрде. Зур ярышта собалылар сынатмады. Алар 1нче урынны алып, кубокка ия булдылар.
Шашкы буенча Татарстан Республикасы чемпионатында Соба районын тренер һәм 4 уенчыдан торган команда тәкъдим итә. Биредә барысы 22 районнан 87 спортчы катнаша. Алар спортның шашкы төрендә чыныккан, күп җиңүләргә ирешкән чын осталар. Соба командасы составының көчле уенчысы Хамид Уагызов студиябызга килеп, Дулкын радиосы эфирында җиңү шатлыклары белән бүлеште. Тыңлаучыларыбызга чемпионат турында сөйләде. Ул шәхси беренчелектә Яшел Үзән районыннан көчле көндәшен отып, җиңүгә ирешә. Уңыш аңа уен тамамланырга 17 секунд калгач елмая. Аның җиңүе команда зачетында да Собаларны беренче урынга чыгара. Актык уен мин Әлмәт командасының беренче доскасы белән уйнадым. Мин обязательно торга инде. Безнең алар белән пока ничәе шулай ничәгә бетсә, безнең гарташка югалтайык та, без икенче урынга калайык. Мин бөтен кешне шул отырга дип уйнадым инде. Шуңа вакыт ремна флашка дип әйтәләр. Ул теге шахматистлар арасында 17 секунд кала оттым. И шуның белән беренче урын алдым үзем, и команда да беренче урын алды. 9-нчы Спартакиаданың җиңүчеләре Соба командасы. Алар кулында хәзер кубок һәм беренче урын медальләре. Шашка җанатары Хамид Уагызов спортның бу төренә яшьләрне җәлеп итәргә кирәк ди. Әлеге районда аның белән нигездә пенсия яшендәгеләр күбрәк мауга. Шашка акыл, зиһен, зирәклеккә омтылучылар өчен кызыклы өстәл уены. Аны яратучылар яшәрергә хаклы. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынашты. Чыгарылышны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Сезнең тормышта бары тик яхшы яңалыклар гына булсын. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.